Qozonning qor eritу punktlарында эшнең кызган чагы, кар тиягән дистәләгән машина иртәдән чиратта тора. Шәһәрнең төрле районнарыннан аны тонна ташыйлар. Җиңү проспекты урамындагы әлеге кар эрету пункты 1722 тоннага исәпләнгән. Ләкин, мәсәлән, соңгы тәүлек эчендә биредә 2300дән артык тонна кар эреткәннәр. Һәм бу күрсәткечләрнең әле иң югарысы да түгел. Кайбер вакытларда биредәге кар күләме 4000 тоннадан артып китә. Казанда барлыгы 7 шундый пункт эшли. Быел 650 мең тонна кар эретергә планлаштыралар. Татарстан синоптиклары сүзләренчә, гыйнвар башыннан гына республикада 24 мм явым-төшем күзәтелгән. Бу айлык норманың 70%. Алга таба көчле бураннар булса, кар түгү өчен өстәмә урыннар булдырылачак. При реализации плана Буран планы игълан ителсә, без кар түгү өчен өстәмә 6 урын булдырачакбыз. Аларның кайда урнашуын районнар һәм Татарстанның экология министрлыгы белән килешкәннән соң билгелибез. Казанның Совет районында рөхсәт ителмәгән 4 урынга кар китереп түгү очрагы ачыкланган. Хәзер аны кем башкаруын тикшерәләр. В результате объездов Совет районында рөхсәт ителмәгән 4 урынга кар китереп түгү очрагы ачыкланды. Алар Гвардия, Гадел Куту урамнарындагы шәхси территорияләрдә, Самосыр бистәсендәге Тынычлык урамында һәм Торфяной турак массивында урнашкан. Әлеге участоклар Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министрлыгы һәм Эчке эшләр идарәсе тарафыннан контрольгә алынды. Алга таба тиешле чаралар күреләчәк. Шәһәр башкарма комитетында ишегалларын чистартуны да тәнкыйтьлиләр. Мәсәлән, Яңа Савин районының Октябрь урамында яшәүчеләр ишек алдында йөрерлек түгел дип зарлана. Дом янында вообще чистартканнар юк, кызым, калтыр-калтыр койда яма, койда нәрсә. Шу карның койда нирәген шәдеп барасың, әкренеп төртеп таягың. Менә шу трактор җире менә бүген чистарта. А так за все это время чистартмадылар вообще. Видите, как машины стоят, и мы не можем, пока машину убрали, мы не можем здесь чистить. Торак коммуналь хезмәткәрләре исә автомобильләрен күчереп куярга теләмәгән шоферларга сылтый. Объявление клею. Кичтән машиналарыгызны башка урынга күчереп куегыз, ишек аларын чистартабыз дигән игъланнар эләбез. Үзегез күрәсез, кайберәүләрнең исләре дә китми. Я вот нигде не видел. Бер дә мондый игъланнарны күргәнем юк. Күрсәк машиналарны күчерер идек. Синоптиклар сүзләренә караганда, бу атнада республикада кар күпләп явачак. Алдагы көннәрдә бураннар көтелә. Снег. Республикада атна ахырына кадәр кар явы, буран көтелә. Җилнең тизлеге секундына 15-20 метр булачак. Температурага килгәндә төнлә -7-12, аязганда -16 градус булачак. Көндез термометр баганасы -4-9 градус күрсәтәчәк. Бу Россиянең төньяк көнбатышыннан килгән антициклон белән бәйле ди белгечләр. Республикада тотрыксыз һава торышы саклана. Температура кисәк алмашынып торгач, мәсәлән, Алабуга районында Чулман аша боз кичүен вакытлыча япканнар. Синоптиклар гыйнвар айына фаразларын җиткерергә әле ашыкмый. Шулай да температура һәм явым-төшем нормадан артмаячак диләр. Динә Исамдинова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.